Сәлам, дусларым! Кәефләрегез ничек? Минеке бик яхшы. Сезнеке дә шулайдыр дип өметләнәм. Әгәр дә кәефегез юк икән, хәзер күтәрәбез аны. Әйдәгез минем белән бергәләп зарядка ясыйбыз. Башта сузылабыз. Бер, ике, өч тапкыр. Иртән торгач көн саен зарядканы ясыйм. Уңга, сулга борылам. Кулны билдән алмыйм. Аякны куям алга. Аннары соң артка. Кул чабам үземә. Көч бирә зарядка. Сикереп тә алыйк инде. Ничек? Хәл кереп киттеме? Уяндыгызмы? Хәзер корсакка ятабыз. Уң кулны алга сузганда сул аякны күтәрәм. Сул кулны алга сузганда уң аякны күтәрәм. Ә бу әтиемнең төрле күнегүләр ясар өчен баланс тактасы. Аның өстенә туры итеп басырга кирәк. Менә шулай. Карап торганда гына шулай җайлы кебек тоела ул. Ул селкенеп тора. Әле басып тору гына түгел, бер үк вакытта күнегүләр дә эшләргә кирәк. Һәм сорауларга да дөрес итеп җавап бирергә кирәк. Тәмия, кил әле. Киләм. Миңа сораулар биреп тор әле. Ярар. Исемең ничек? Рамай. Сиңа ничә яшь? 5. Дөрес. Иң яраткан ризыгың? Ит. Ой. Ой-ой. Итне бик яратам шул. Ит ашаганым күз алдыма килде дә, ничек килеп төшкәнемне дә аңламый калдым. Рррр. Әтием миңа, әгәр дә көн саен мондый күнегүләр эшләсәң, башың әйбәт эшләячәк, ди. Шуңа көн дә тырышам. Ә зарядканы ясап бетергәч, дусларым, суны эчергә онытмагыз. Рәхмәт, Рәмия. Мин дә су эчеп алыйм әле. Сәламәт булыгыз, дусларым. Сау булыгыз.